Алдагы котлау сәламебезне без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр ир-ат Хамзин Марсель Камил улы каршылый. Ымтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Камил Сахович, әнисе Румия Адельшевна, хатыны Энҗе Джамиловна, апасы Ләйсән Камиловна, җизнәсе Марс Яхевич, племянницасы Элина племяннига Алмаз, кайнана-кайнатасы Сәгидә Мидхатовна һәм Джамил Кабирович котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 35 ел элек гаиләбездә гүзәл чәчкәбез, кызыбыз Ләйсәннән соң көтеп алынган нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Марселебыз туды. Бу мизгелдә әтисенең никадәр бәхет татыганын, күкләргә дә шөергә хәзер булганын искә алам. Шул кадәр олы бәхет китерде балабыз безнең гаиләгә. Югары Терешка авылы мәктәбен тәмамлап, автомеханик һөнәрен үзләштерде. Түбән Тагил һәм Подольск шәһәрендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайтты. Соңыннан Ульяновск шәһәренә күчеп китеп, кызыбыз сыман бик кадерле булган киленебез Энҗене очратып, матур гаиләсен кырды. Бүгенге көндә алар тату гаилә булып, шәһәрдә хезмәт куеп, матур гомер сөрәләр. Улыбыз кечкенәдән үк әткәсенә ошарга тырышты. Аның янәшәсендә бар нәрсәгә өйрәнде дияргә кирәк. Әткәсе дә гел ияртеп үзеннән калдырмады. Эшләгәнең миңа, өйрәнгәнең сиңа булыр дия иде. Ә бит бу хак сүзләр. Егет кешегә билгеле булганча 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Шөкер, нигә генә алынмасын, улыбызның барысы да хәленнән килә. Үз гаиләсендә чын башлык булып, ике яклап әти-әниләрне, туганнарны да тигез күреп, Энҗебез белән алар үрнәккә куярлык гаилә буларак яшиләр. Үз күзләребез генә тимәсен. Ныклы терәгебез, ышанычыбыз булган батыр улыбыз Марселебызның бүген юбилее. Аллаһы Тәгалә сиңа нык сәламәтлек һәм ныклы иман насыйп итсен. Хәерле озын гомер бирсен улыбыз. Авырулардан, хаталардан, гөнаһлардан адашып, яман юлларга кирип китүләрдән үзе сакласын. Ризыгың мул һәм хәлал, байлыгың бәрәкәтле, яшәгән йортың киң булсын. Фани дөньяда да, ахирәттә дә кирәкле, файдалы, тирән белемгә ия бул. Югары әхлаклы, үткен фикерле, камил акыллы, күркәм хылыклы, йомшак фигылле бул балакайыбыз. Аллаһыбыз сиңа чиста йөрәк, мәрхәмәт, шәфкать, шиксез улы бәхет, тәүфыйк, хидаят бирсен. Рәхмәте белән төреп торсын, сакласын. Бүген без синең белән горурланабыз. Гомерең буе барлык туганнар синең белән хаклы рәвештә горурланырлык итеп, матур яшәргә язсын сиңа акыллыбыз алда. Яраткан ирем, сине котлап китер алдыннан иң беренчедән әткәй һәм әнкәйгә миңа сине тәрбияләп биргәннәре өчен рәхмәт укыйм. Син минем ышанычым, яклаучым да, саклаучым да. Рәхмәт чын мәхәббәт хисе татытканың өчен. Алда да бар канатларыбыз кайрылмыйча, олы бәхетләргә ирешеп яшәргә язсын. Мин сине бик яратам. Хөрмәтле киявебез, бала үстергәндә һәр ата-ана үз баласы янәшәсендә ышанычлы пар булсын дип дуга кыла. Шөкер, безнең дугалар кабул булды. Безнең өчен үз улыбыз сыман бик кадерле, хатының өчен яраткан яр син. Юбилеең белән котлап, тормышыбызның җырдай матур булуын телибез. Бәхетең мул, саулыгың ныклы, шатлыкларың күп булсын. Улыбыз, күз нурыбыз, котлы булсын бәйрәмең. Барыбыз бергә юллыйбыз без олы теләк бәйләмең. Хатының белән бергәләп, парлы гомер итегез. Алтын һәм бриллиант туйга сау сәламәт җитегез. Гомернең иң матур чагы, дәртле яшьлегең әле. Сөенерлек, шатланырлык күп булсын ул сәбәбе. Барыбыз өчен терәк син, барыбыз өчен кирәк. 100 яшькә кадәр балабыз нык типсен синең йөрәк. Кадерле Марсель, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Kışa
yaşası yıllar, yalnızı yana yürler. Yüreğe dert, bölek geç, istesin dur.